Безнең монда рәхмәт хатлары бирергә дә чират. Хәзер без чакырабыз кемне? Туган тел оешмасы. Исәнмез, хөрмәтле милләттәшләр, күп еллар буе безнең Мәскәү татар штабының хуҗасы Рөстәм Фаиз улы, аның анарга карата Мәскәү татарлары оешмасы туган тел мактаулы диплом белән котлый. Правление Московского общества татарской культуры Тугантель награждает генерального директора РОО Центр национального развития штаб татар в городе Москве Ямалиева Рустама Фаизовича за большой вклад в укрепление межнационального мира и согласия, сохранение национальной культуры и участие в мероприятиях, посвященных 30-летию Московского общества татарской культуры Тугантель, родной язык. Председатель правления Дамир Сиражиддинов, заместитель правления Якубов Нурахмет. İkincisi штаб. Шулык бу Мәскәү татарларының штабын. Котлап менә бит икенче мактаулы диплом тапшырабыз Рөстәм Фаиз улына. Мин укып тормыйм инде. Аңлашыла. Яхшы, бик зур рәхмәт.